Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Изге гамәлгә кушылып, дамба җимерелү аркасында зыян күргән Оренбург халкына Чаллыдан гуманитар ярдәм җибәрделәр. 10 меңнән артык тосма. Чаллыда Георгий тосмасы акциясына әзерлек башланды. Бүген Чаллыдан гуманитар ярдәм җибәрделәр. Ул дамба җимерелү аркасында зыян күргән Оренбург халкына билгеләнгән. Берничә көн дәвамында шәһәр халкы һәм кунаклары беренчел кирәкле әйберләрне, шулай ук мәктәп кирәк-яракларын җыю пунктына китерде. Бу тартмаларның барысы да 2 атнадан да азрак вакыт эчендә җыелган. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, күпсанлы чаллылар Оренбурглыларга ярдәм итәргә бик теләп алынган. Беренчел кирәкле әйберләрне һәм азык-төлек җыюга мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, заводларда, фирмаларда кушылганнар. Челнинцы приносили крупы, низкопортящиеся продукты. Также школы и детские сады приносили в канцелярию рюкзаки. Были собраны также одеяла и подушки, одежда. Оренбурглыларга ярдәмгә яшь гвардиячеләр дә килә. И мы понимаем то, что мы вкладываем свои добрые дела в поддержание и помощи людям, попавших в трудную ситуацию. Не бывает чужой беды. Это всегда было главной, объединяющей идеей для России. Мы очень рады, что жителями города Набережные Челны мы смогли собрать данную гуманитарную помощь, чтобы помочь оренбуржцам в столь нелегкий период. Посылкалар Оренбургның гуманитар ярдәм җыю үзәгенә китереләчәк. Шуннан соң алар зыян күрүчеләргә тапшырылачак. Алар Чаллы халкының ярдәм кулы сузганын белә иде. Үз чиратында рәхмәт сүзләрен белдерделәр. Гуманитар ярдәм җыю әле тамамланмый. Если есть такая возможность, мы призываем жителей города новые вещи, предметы постельных принадлежностей, канцелярские товары, продукты с длительным сроком хранения мы готовы также принимать для дальнейшей отправки в Оренбургскую область. Оренбург өлкәсе халкы өчен гуманитар ярдәм җыю пункты Нур яшьләр үзәгендә урнашкан. Әйберләр көн саен кабул ителәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Җиңү өчен рәхмәт әйтергә Чаллыда Георгий тосмасы акциясына әзерлек башланды. Хәзер шәһәр волонтерлары һәм активистлары бер үлчәмдә тосмалар кисәләр. Аларны Чаллы халкына һәм шәһәр кунакларына тапшырачаклар. Әзерлекнең ничек баруы турында җентекләбрәк сөйләрбез. Һәр Георгий тосмасы 25 сантиметр булырга тиеш, ди Алиса Тупикина. Сүтелмәсен өчен кырыйлары эшкәртелергә тиеш. Кыз барлык нечкәлекләр турында да белә. Шулай да аның сүзләренчә ул акциядә беренче тапкыр катнаша. Я хотела напомнить людям о людях, которые погибли за нас в Великой Отечественной войне, что они сражались за мирное небо над головой. Чаллыда барлыгы 10 меңнән артык Георгий тосмасы әзерләнәчәк. Бу атнада волонтерлар аларны тарата башлар дип планлаштырыла. Раздавать начнем уже с завтрашнего дня на общественных пространствах города. Это бульвар энтузиастов, площадь Азатлык, Шишкинский бульвар, Парк Победы, набережная Тукая и так далее. Георгий тосмасы я элмәк, я бант рәвешендә булачак. Волонтерлар аны ничек дөрес йөртергә кирәклеген дә искә төшерә. Алар Георгий тосмаларын 9 майга кадәр таратырга өметләнәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 27 апрель Чаллыда хәтер көне. Ул елга 2 тапкыр апрель һәм сентябрь айларының соңгы шимбәсендә оештырыла. Шәһәр җитәкчелеге бу көннәрдә Чаллы халкын иртәдән кичкә кадәр автобуслар белән тәэмин итә. Быел да молодежный зиратына автобуслар хәрәкәте оештырыла. Алар пединститут тукталышы, Минзәлә тракты, молодежный зираты маршруты буенча 7 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр 30 минутлык интервал белән йөрәчәк. Автобуслар Низамеддинов урамындагы пединститут тукталышыннан кузгалып китәчәк. Барысы да ярминкәгә. Чаллыда халык ярминкәсе ачылды һәм ул 28 апрельгә кадәр эшләячәк. Павильон 32 комплекс янындагы Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Сатучылар Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән меңләгән кызыклы товарлар алып килгән.
Халық ярмикесі кештелерінде Беларуси колбасалары, хамойлары, Кавказ сырлары, Ирак күнчығыштан турдан-туры зотлы болық сортлары, Тверден оригиналі мармелад, тәмлі хуш ислі шейлер, сібір кіселі. Үзіншеліклі товарлар тілейсізме матурлықны һәм оңайлылықны яратушылар үшін гобелен сумкалар, Вологда юрганнары, ошхана үшін модыл аксессуарлар, йопмалар, иратлар күлмәкләре, хатын қызлар үшін матур киімнер, яулықлар, оңайлы оя киімләре, Хинстан һәм Ираннан бизәнү әйберләре китерілген. Тик бу әлі тулы исемлек түгел, кайгыртучан консультант сатушылар сезгә кирәкле әйберләрне сайларга булышачак. Жиңел, оңайлы, түрлі түсте, үкшелі һәм үкшесіз, ең мөһиме арзан бәядән. Яршалыда Беларусь оя киемнәре ярминкәсе эшен дәвам итә. Табигый материаллардан эшләнгән сыйфатлы оя киемнәрне Муса Җәлил урамы 55Б сәүдә үзәге Үзәкрәт элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Беларусь оя киемнәрнең язгы коллекциясе тәкъдим ителгән ир-ат модельләренең 49-нчы үлчәмгә кадәр киң ассортименты, хатын кызларның 44-нче үлчәмгә кадәр һәркем үзенә ошаган оя киемен сайлый алачак. Эта модель отличается своей легкостью в носке и удобством надевания благодаря небольшой молнии с одной стороны и резинке с другой. Подходит на любой, даже самый высокий подъем. Подошва выполнена из вспененного каучука на литий-полимерной основе, за счет чего исключено скольжение даже на мокрой плитке. Демисезон оя киемнәре, ярым сапагилар һәм башкалар монда киң төсләр гаммасы тәкъдим ителә. Тәҗрибәле консультантлар сезгә иң яхшы оя киемен табарга булышыр. Мы пришли вот сюда покупать обувь, чтобы она была удобная. Я приобрела очень хорошая, качественная обувь. Спасибо вам большое. Приезжайте еще. Белоруссия оя киемнәре күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Встречай Пасху со свежими камчатскими деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. С 29 апреля по 5 мая. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А. Торговый дом «Центр света».